Hürmetli milletveşlerimiz, biz bugün sizi tağın bir bik motor gayle bilen, tırış gayle bilen tanıştırabız. Alar Tüben Novgorod ülkesinden kelgen Safiyulovlar gaylesi. Alfiye hanım, aydagiz sizge tapşırabız tanıştırını. O'zingizni gaylegiz bilen tanıştırıgız hele. Siz neçe yıllap indi birge yaşaysız balalarıgız turunda? Biz indi küp yaşayız birge. Küp indi. Küp 28 yıl indi birge yaşayız Ramil bilen. İki balabız var buna Leysen bilen Raiz. Bir yakşı turabız, bir geybet. Şimdi demli kazılar tuturabız. Siz avulda turasız bitin değil mi? Nindi avulda ismini ayttık. Biz geldik Tüben Novgorod ülkesinden Safacay avulundan. Bik tanılgan otaklı avul. Aytığız elimine 28 yıl turam dediğiniz irigiz Ramil bilen aybet. Gaylede kim baş? Ramil. Münir ulu. Ramil. Gaylede Emeseyli ennem. eti baş, eri sili. Şulay da mine gaylegizde ul bitinde balalar iki balabız var dediğiniz. Gaylede bit eti yeni balalarga örnek, iyi mi? Tüp örnekni en köp көрсөтүчү kişi kim? Gaylenin uşağın saklauçu. Eti biz, конечно. Örnek көрсөтүүчү. Nişigirek itip көрсөтө örnekni? Tertip kerete lanlarımızı. İşli, tırışa, yanlarında işlete. Şulay. Sport bilen zastavite. Şulay. Sport bilen zanimatlar. Вот, o indi bizning iste. Nindi sport türün köbrek yaratasız? Men o'zim xokkey yaratam, конечно, но haligi malayim lыжалар bilan zanimatlar şulay. Haligi shunday любительский. Ну, keldi shkolda. 11 klassni bitirdi. Şulay deyip. Bir yıl bizning malayımız призовой местолар aldı. 2 первый место aldı. 2 второй место aldı. Subhanallah. Lыжаdan var da ettesine bula. Kızınızın nindi oңuшлары var? Мен укыйм, Казанда yaşayım. 6 yıl indi укыйм мында Казанда. КФУда. Международные отношения татарша unuttum ничей. Халыкара мөнәсәбәтләре. Яшьләр үзәгендә дә тырышам катнашырга. Ona менә җәен саммитлар уздырабыз, яшьләр саммитлары. Шулай итеп, мин дипломатияда бик катнашырга тырышам. Менә бизнеска ничек килдегез? Казылык ясау нәрсәдән башланды? Başta ezrek kene işliydik, anan küveyte bardık kazılıklarını. Şulay başlandı bizning biznesimiz. Hazır nişik indi, kaylarda satıp alırlar sizin kazılıklarını. Gümmen satı işi nişik sizge kıyın mı, tabıla mı satıp alışılar? Biz küvesi yiberemiz. Buna tanışabız bunda kongresta, kişiler bilen iyalarga yiberemiz. Şulay satabız. Kazılık için tirlikni koydan alasız? Kazılık için biz alaşlar kitireler. То есть көрші ауылдардан да алабыз. Ну, кая бар, шунdan алабыз енді. И асырайбыз біз аны. И ясайбыз казылыклар. Асырagaç. Şulay. Үзеңнең бизнесыңны менә күпмедер күләмдә уңышлы алып бару өчен нәрсә эшләргә кирәк? Төп кагыйдә нинди кагыйдә? Тырышырга керек, тырышырга. Шул. Тукталмаска. Yenmeske. Erinmişeşlerge gerek. Менә сезнең кебек шушлай гаиләсендә матур курып, бизнеска да барырга теләгән кешеләргә сезнең киңәшләрегез нинди? Иң беренче адымны нәрсәдән башларга кирәк? Ничек уйлыйсыз? Менә яңа өйләнештеләр ди. Алар да бизнес башларга, менә сезнең авылдашларыгыз сезне күрделәр дә. Алар да бизнес башларга телиләр. Сез аларга нинди киңәш бирер идегез, әгәр дә киңәш сорап килсәләр? Аларның киңәшчеләре булырга тиеш. Киңәшчеләре булса, алар бизнесны башлый алалар. Һәм алар үзләре дә тырыш булырга тиеш. Татынган эшне ярты юлда бәрмәскә. Менә дипломатияга укый торган кеше, әйме? Менә нинди җавап бирә. Ир кеше буларак сез нинди киңәш бирер идегез? Мин бер дә әйтәм, мин кеше семьясына. Бизнес башлан кешене. Тырышырга керек, тырышмыйса да тырышырга башладың, авыр дип бәрмәскә. Финансовый грамотный булырга. Olsa da gerek. Әйдәгез гына бераз гына серне шишигәле, менә казылык тәмле булсын өчен, халык аны
Көп бит менә мондагына да, ярминкәдәгенә дә күпме көндәшләр бар, бит. Нәкъ менә сезнең казылыкны аларныкы тәмле дип алсыннар өчен, име? Сирен иде. Кешеләрендән ай. Seriyanın retsepti ayırın getirli. Нинди менә, нинди рецепт? Шиш аласызмы бераз сирне? Очень простой. Тыз, sarımsak, песок. Ит инде, конечно, яхшы ит, ашаткан ит керек анда. Ите яхшы булса, аның казылыгы да тәмле буладыр, Да, име? главное иттен зависит бүтән нәрсә. Менә шушы казылык сатуга чыгарырлык булып әзер булсын өчен күпме вакыт узарга тиеш? Ярты ел узарга тиеш ул. Ә сез аны ярты ел буе кая саклыйсыз өлгерсен өчен? Ничек итәсез? Крышада саклыйбыз. Ызба башында, да, киптерәбез. Ызба башында. Һәм аны сатып алган кеше үзендә күпме тагын саклый ала? Күпмегә җитә? 1 елга да итә, 2 елга да итә, бер нәрсә булмый. Морозильникка куясың да бер нәрсә булмый анда ул. Тәмрәгә генә бара. Киләчәктә ничек уйлыйсыз? Үзегезнең менә җитештерүчәнлекне арттырырга уйлыйсызмы? Гомумән нинди планнарыгыз бар гаиләгезнең? Киләчәктә дә шундый күп очрашулар булсын. Безгә бу очрашулар бик яхшы. Без монда танышабыз бик күп кешеләр белән. Форумнарның файдасы бар димәк. Бар. Ә планнарыгыз нинди? Планнарыбыз тагын күбрәк эшләргә тырышырга. Сез гел эшләргә дисез, сез бер дә ял итмисез ахры, име? Булгалы ял итәбез тоже. Казанга килеп ял итәбез. Казанга. Ничек ял итәсез? Казанга килеп ял итәбез димен монда. Алай булгач без сезгә Казанга ешрак килүегезне теләп калабыз. Зур уңышлар телибез, ярыймы? Рәхмәт бик күп.